Каллиграфия сәнгате Коръән иңү белән бер вакытта барлыкка килгән дип әйтәләр. Бу чыннан да шулаймы? Һәрбер илнең, һәрбер телнең үз каллиграфиясы буларга мөмкин. Каллиграфия остасы ул телне әйбәт белергә тиешме? Сүз инде гарәп теле турында бара. 19 гасырның 70 елларында Төркиядән пыялага ясалган дини язулар килә башлаган. Чын каллиграфия остасы сәнгатьчә тыйымларга, ул инде әлеге сәнгать төренең төп кагыйдәләрен белергә һәм шул исәптән үз эшен, иҗатын заманча итеп тәкъдим дә итә белергә тиеш дип әйтәләр. Менә бу сүзләрдә хаклык бармы? Заманга иярү ул үз-үзеңне югалтуга да китергә мөмкин. Монда бик сак булырга кирәк. Илһам Шакировка багышлап нәкъ менә арфы, чөнки ул классик музыкант. Менә моны тудырыр алдыннан башта инде шәхесне әйбәтләп өйрәнергә кирәктер. Таныш булмаган кеше белән якыннан танышырга кирәктер. Мин дөрес фикер йөртәмме? Бу идеаль варианттыр инде ул. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Татар халкы элек-электән шамаил һәм тугралар ясау белән бик оста шөгыльләнгән. Әлеге матурлык ничек туа? Каллиграфия сәнгатенең асылы нәрсәдә? Бүген без шул хакта сөйләшербез. Кунагыбыз Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге әгъзасы, филология фәннәре кандидаты, доцент Әлфия Исхакова. Хәерле көн, исәнмесез? Сезне күрүемә бик шатмын. Без дә сезне күрергә бик шатбыз. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт чакыруыгызга. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Әлфия ханым, әңгәмәбезгә күчкәнче сезнең хакта сюжетта күрсәтеп үтәсе килә. Бергәләп карыйк әле. Игътибар экранга. Әлфия Исхакова, рәссам, шамаилләр остасы, Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге әгъзасы, филология фәннәре кандидаты, доцент, 20дән артык күргәзмәдә катнашкан үз эшенең остасы. Әлфия ханым фән белән генә кызыксынып калмый, 90нчы еллар ахырында шамаил сәнгате белән шөгыльләнә башлый. Танылган белгечләрдә белем ала, бу өлкәдә үзенең төп мөгаллим итеп Нәҗип ага нәккашны атый. Бүгенге көндә татар шамаиле сәнгатен дәвам итүче сирәк осталарның берсе санала. Әлфия Исхакованың шамаилләрендә милли үзенчәлекләр, милли мотивлар өстенлек итә. Төсләр һәм гарәп хәрефләре сыгылмалылыгы үзара үрелеп, авторның дини һәм фәлсәфи карашларын ачып бирә. Хөрмәтле телевизор караучылары, инде әйтеп үткәнебезчә, бүген бездә искиткеч, талантлы кунак һәм әйтеп үтәргә кирәк, мондый шәхесләр инде бездә санаулы гына. Сезне күрергә без инде ихлас күңелдән шатбыз, тагын бер кат бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Инде әңгәмәбезгә күчсәк, каллиграфия сәнгате Коръән иңү белән бер вакытта барлыкка килгән дип әйтәләр. Бу чыннан да шулаймы? Иң элек каллиграфия нәрсә ул дигән сорауга җавап бирергә кирәк. Әгәр каллиграфия ул матур язу сәнгате дип алсак, димәк матурлыкка, матур язуга омтылу ул кешелеккә, гомумән һәрбер кешегә һәр вакыт хас. Шуңа күрә минемчә каллиграфия ул хәтта Коръән яки ислам дине ингәнче үк барлыкка килгәндер. Чөнки күп кенә гарәп язулары, гарәп хәрефләре белән язылса да, алар инде ислам дине кабул ителгәнчегә кадәр үк барлыкка килгәннәр. Мәсәлән, шул ук иң беренче куфи дип исәпләнгән стиль, ул аның да үз кагыйдәләре булган, һәм ул бик матур язылган, һәм ул бик катлаулы булган. Шуңа күрә инде каллиграфия сәнгатенең ярылгылары алар ислам диненә кадәр үк барлыкка килгәндер дип уйлыйм мин. Димәк, инде бу беренче чиратта матур язуга бәйле булып чыга, шулай бит? Әйе, һәм бөтен илне карасак та, бөтен дөньяларны карасак та, ул бит инде көнбатыш, көнчыгыш каллиграфиясы бар. Гомумән Татарстанда, Татарстан территориясында дип әйтик, ул безнең каллиграфия нигәдер гарәп язуына бәйле дип без аны уйлыйбыз, ләкин ул бит һәрбер илнең, һәрбер
тілнің үз каллиграфиясы буларга мөмкин. Шуңа күрә каллиграфия ул шулай тәрҗемә ителә дә, матур язу дип тәрҗемә ителә. Менә тагын шундый сорау бирәсем килә. Менә каллиграфия остасы ул телне әйбәт белергә тиешме? Сүз инде гарәп теле турында бара. Гомумән һич юк. Чөнки алай дип исәпләсәк, ишетмәгән һәм сөйләшә алмаган кешеләр, алар димәк каллиграфия яза алмый дип уйларга тиеш булабыз инде без. Һәм хәтта мин шулай әйтер идем, каллиграфия ул гарәп язуын белергә кирәк. Гарәп телен белмичә дә, әгәр дә гарәп хәрефләрнең кагыйдәләрен белсәң, гарәп хәрефләрнең язу үзенчәлекләрен белсәң, дә шул җитә миңа калса, матур ниндидер каллиграммалар, матур язу тудырыр өчен. Шуңа күрә монда андай шикләр куймас идем мин. Менә аннан соң бит әле чын каллиграфия остасы сәнгатьчә тыйымларга, ул инде әлеге сәнгать төренең төп кагыйдәләрен белергә һәм шул исәптән үз эшен, иҗатын заманча итеп тәкъдим дә итә белергә тиеш дип әйтәләр. Менә бу сүзләрдә хаклык бармы? Әлбәттә, каллиграф булыр өчен, димәк, каллиграф кем ул? Ул матурлыкны куллары аша, үз язуы аша, шушы матурлыкны кешеләргә җиткерә алган, җиткерә белгән кеше дип исәплим инде мин. Шуңа күрә ул каллиграф үзе матурлыкны күрмәсә, ул аны кешегә тапшыра алмый. Чөнки йөрәктән чыккан гына йөрәккә барып керә. Кеше үз күңеле аша үткәреп, кагазгә төшергәч кенә ул кешегә барып җитә һәм кеше аны үз күңеле, үз йөрәге, үз акылы аша кабул итәчәк. Шуңа күрә әлбәттә каллиграф ул матур язуның матурлыкны тыйымларга тиеш. Инде менә заманчага килгәндә, бәлки заманга иярү ул үз-үзеңне югалтуга да китергә мөмкин. Монда бик сак булырга кирәк, чөнки иң ихлас әйберләр, иң әйтик кирәкле әйберләр алар күңелдән чыккан. Кеше аңлый торган әйберләр алар кешенең рәссамның күңеленнән чыгарга тиеш. Заманга ияреп ясалган булырга тиеш түгелдер дип уйлыйм мин. Әлбәттә, бу минем үз фикерем. Димәк, инде заманга иярү аның асылын югалтуга китергә мөмкин. Шул фикердәмез. Әйе, кайбер шакларда. Әйе, чөнки каллиграфияның да ниндидер тарихи кагыйдәләре бар. Шул чөнки каллиграфия ул классик каллиграфия бар. Хәзерге заман каллиграфия бар, хәтта менә гарәп язуында да әйтсәк. Һәм татарларга гына хас гарәп каллиграфиясы бар. Ул менә Нәҗип абый сәнгатендә, иҗатында күрергә мөмкин, әйе, шагыла. Шуңа күрә монда инде менә һәрбер аерым очракны аерым карарга кирәктер дип уйлыйм. Һәм шәхеснең үзенең иҗатыннан торадыр дип. Ләкин гел дә заманга ияреп, бүген шулай ясыйлар икән, әйдә әле мин дә шулай ясап карыйм әле дип, ул үз-үзеңне югалтырга мөмкин дип уйлыйм мин. Аңлашылды фикерегез. Менә соңгы вакытта пыялага язу да бик популярлашып китте бит инде. Менә аны халкыбыз кайчан үзләштерә башлады икән? Мәсәлән, менә Совет этнографы Воробьев, шулай ук бу шамайлар турында булай ди, 19-нчы гасырның 70-нче елларында Төркиядән пыялага ясалган дини язулар килә башлаган, алып кайта башлаганнар. Бу Татарстан территориясында булган юнәлешләр, мәсәлән, беренчесе ул кәсепчелек юнәлеше үсә башлый, аннары җәдитчелек юнәлеше киң тарала башлый. Безнең Казан император университеты ачыла. Һәм менә шундый сәбәпләр аркасында дип әйтимме, ярдәмендә дип әйтимме, чыннан да татарларда Шамаил белән кызыксына башлыйлар. Бәлки ул иртәрәк тә булгандыр, ләкин бит пыяла ул бик шундый нечкә материал, аны саклап булмый, бик хәтәр. Шуңа күрә сакланганнары ул менә шушы дата белән билгеләнә. Аннары инде татар рәссамнары, татар үзешчән рәссамнары шушылай шушы Төркиядән китерелгән үрнәкләргә карап, үз татар нигезенә туры кирәтелгән шамайларны тутырырга тырышканнар. Хәзерге көндә пыялада ясау киң таралган дип әйтергә була, ләкин киндердә дә
Чөнки киндер ул әйтик аны ертергә дә уңайлырак, ул кадәр пыяла кебек хәтәрдә түгел, чөнки пыяла әз генә шатнаса, ул инде бик кызганыч була. Эшне күрсәтеп булмый. Үзенең төсен югалташылай бит. Әйе, эшнең кызганыч була аннары бик. Чыннан да. Менә элек-электән безнең әби бабайларыбыз тугралар һәм шул ук вакытта шамайлар ясау белән шөгыльләнергә бик яратканнар бит инде. Алар гадәттә тынык төсләрне кулланганнар. Ул инде алсу төс булырга мөмкин, шул ук вакытта сары, зәңгәр, яшел. Менә бүгенге көндә игътибар итсәк, без инде кызыл төсне дә күрә башладык һәм башка бик күп якты төсләр дә кулланыла. Менә бу динебезгә каршы төшмиме икән? Юк, төшмидер дип уйлыйм. Чөнки мин менә мондый фикердә, әгәр дә менә 19-нчы гасыр ахырлары, 20-нчы гасыр башларын авыл, татар авылын күз алдына китерсәк, анда нинди майлы буяулар булды микән? Ул инде нишарадан бишара, нинди буяулар булса, шуннан файдаланганнардыр дип уйлыйм, чөнки менә кайбер бабайлар, шумайл ясаган бабалар, алар хәтта әйткәннәр, буяу юк, хәтта менә смоланы эретеп, кара төс, кара буяу итеп файдаланганнар дип. Шуңа күрә ул нишарадан бишара әлеге дә байгы нәрсә бар, шуны белән ясаганнардыр дип уйлыйм инде. Шуңа күрә алар берникадәр осталыклары ягыннан да кимрәк дәрәҗәдә ясалгандыр дип тыйымлана. Хәзерге көнгә килгәндә төсләр алай шикләү юктыр дип уйлыйм. Ислам диненнән кеше булмаска тиеш, кеше сурәте жан, хайван, жанлы әйберләр буларга тиеш түгел. Төсләргә килгәндә ул рәссам үзе сайлый. Күңеленә нинди төс хуш килә бит? Әйе, күңеленә нинди төс хуш килә. Димәк инде бу беренче чиратта төсләрнең булмавы белән аңлатылган бит. Әйе, матди мөмкинчелек белән бәйледер дип уйлыйм һәр хәлдә. Әлфия ханым, менә шушы урында сезне бүлдереп, тагын бер сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Бу көннәрдә безнең хәбәрчебез сездә кунакта булып кайтты, сезнең эшләрегез белән танышты. Без дә инде әлеге эшләрегезне тамашачылар хузурына күрсәтеп бетергә телибез. Бергәләп карыйк әле. Игътибар экранга. 100 тапкыр сөйләгәнче, бер тапкыр үз күзең белән күрде халык. Әлфия Исхакованың эшләрен бик озак тасвирлап булыр иде, ләкин үз күзең белән күргәндә яхшысы булмас. Шамаил татарларда элеклектән булган, һәм алар гадәттә ишек өстендә шундый тар гына булганнар, анда Аятул Курси гадәттә язылган. Ислам дине буенча Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме бар. Алар 100, ләкин берсен без белмибез. Һәм аны шушы 100 исемне кешеләр сирәк искә алалар. Шуңа күрә минемчә бу 100 Аллаһ Тәгалә безнең 100 исемен, 99 исемен без һәр вакытта күңелебездә йөртергә тиеш. Шуңа күрә шушы исемнәргә багышлап бер шамаил ясарга уйладым. Менә ул шамаил. Орнаментларына Аллаһның 99 исеме дә сыйып беткән. Күңелдә җылы хисләр уятсын өчен Әлфия ханым шушы төсләрне файдаланырга карар кылган. Миңа ничектер менә аваздаш Лермонтовның парус шигыре. А он мятежно ищет бурю, как будто в бурях есть покой. Чөнки безгә тыныч тормыш ошап җитмәскә тиешме, кеше күңеленә нәрсәдер гел эзләнә, ниндидер артык тыныч, это уже болото. Саз булып чыга ул, артык тыныч булса. Кешегә һәр вакытта ниндидер җитешсезлек кирәкме, эзләнү кирәкме, алга этәргеч ниндидер гел кирәк. Шуңа күрә мин ничектер парус ясамакчы идем. Тора-бара минем бу парустан менә шушында килеп чыкты чәчәк. Әлфия ханым бу рәсемне хатын-кыз башлангычы, иҗат итүне беренче чиратта эзләнү дип атый. Бер шамаил үзенә шактый вакыт таләп итә. Кай вакыт бер төрле башланган эш бөтенләй икенче юнәлеш алып башкача тәмамланырга да мөмкин. Без исә Әлфия ханымга иҗади уңышлар теләп калабыз. Чыннан да эшләнмәләрегез искиткеч матур, алар шул вакытта зәвыклы да күзләрне иркәләп торалар. Әлфия ханым, менә сез бүген дә безнең тапшыруыбызга үзегезнең кайбер эшләнмәләрегезне алып килгәнсез. Әйдәгез алар белән дә танышып бетик. Монда менә Илһам Шакировның туграсы. Чөнки без үскәндә безнең өйдә гел татар радиосы яңгырап тора иде. Анда татар концертлары, аннары Айрат Арсланов, Ирек Бахманов сәнгатьче укыйлар иде. Һәм инде минем менә акылымда Илһам Шакиров ул татар халкының ират тавышы.
Татар халкының хатын-кыз тавышы ул Фәрида Кудашева, Флёра Сөлейманова, Әлфия Абзалова. Аларның менә шундай тирән нишкәлекләрне, халкының моңын тапшырып бирә ала торган тавышлар. Һәм Илһам Шакировка багышлап, нәкъ менә арфы, чөнки ул классик музыкант, чөнки ул классик белем алган кеше, һәм инде әлбәттә астаның тагында язу бар, үтте айлар, үтте еллар. Син сазыңны уйнадың. Чөнки аның гомере нәкъ менә шушы кеше татар халкына, татар моңын ишеттерүгә багышланган. Шуңа күрә инде ул гомер буена шулай җырлап, татар моңын башка дәүләтләргә дә белдереп, һәм кешеләрнең татар халкының күңеленә үз моңын кайтарып яшәгән зат. Шуңа күрә менә шундый тугра ясарга булдым. Ondan soң бит тугра бит ул элем дибез без аны тамга дип әйтәбез, шулай бит. Менә һәр кешенең үз тамгасы була, шулай бит. Менә моны тудырыр алдыннан башта инде шәхесне әйбәтләп өйрәнергә кирәктер. Таныш булмаган кеше белән якыннан танышырга кирәктер. Мин дөрес фикер йөртәмме? Бу идеаль варианттыр инде ул. Алай булганда. Чөнки менә Илһам Шакировка минем әлбәттә үземнең мөнәсәбәтем бала чагым буена, тормышым, гомерем буена җыелган мөнәсәбәтем чагылдырырга тырыштым. Ләкин заказ биргәндә әлбәттә мин бөтен кешене дә белеп бетерә алмыйм. Кызганыч, әлбәттә бик шат булыр идем үзләре белән дә танышырга, ләкин аны бит заказ биргән кеше ул я бүләккә эшли кемгәдер инде. Шуңа күрә мин алардан сораштырам. Ул кеше ниндирәк, холкы ниндирәк, нәрсә белән шөгыльләнә. Һәм заказ биргән кеше нинди тугра күрергә тели. Шуңа күрә менә кай вакытта, мәсәлән, менә монда аккыш рәвешендә бу инде хатын-кызларга багышланган тугра. Чөнки хатын-кыз ул шундай аккыш гүзәл күңеле нечкә бик зат. Бигрәк тә инде әле бу кияүгә чыкмаган хатын-кыз булса, очып китәргә торган һәм бик нечкә күңелле затлар. Мәсәлән, менә монда гитара, чөнки моны шулай заказга биргәндә, бу музыкант дидләр һәм бик шундай ашык кеше, миндә гитара ул ничектер күңелнең серләрен сөйләп бирә торган музыкаль инструмент, уен коралы. Шуңа күрә менә шундай ясарга булдым. Монсы иң еш кына чәчәк рәвешендә. Ләлә чәчәге? Ләлә чәчәге, анда шулай инде менә туграда исеме, әтисе исеме һәм фамилиясе языла. Шуңа күрә мондай чәчәкләр. Инде иратларга килгәндә, мәсәлән, бу агач формасында, чөнки олырак иратларга әлбәттә чәчәк ясап булмый, ләкин инде ул тормышны тотып бара торган, җирдә бу тормышта ныклап басып тора торган әдәми зат. Шуңа күрә ул шундай агач рәвешендә. Әле әйтмәкче идем, шәҗәрәне дә әзрәк хәтерләтә дип. Шулай. Яки инде мондай карап рәвешендә дә ясарга мөмкин. Монысы шулай ук иратларга. Иратларга. Яки инде гаилә туграсын, мәсәлән, иратның исеме карапның нигезе булып бара һәм өстендә хатын-кыз исеме яки хатыны исеме һәм балалар исеме. Ләкин әле менә тугралардан башка мин логотипларда эшлим, чөнки хәзерге көндә бик киң таралган. Менә монысы, мәсәлән, Росгострахның логотипы. Ягъни монда бер үзенчәлек бар. Гарәп хәрефләре белән рус сүзләрендә язарга мөмкин. Чөнки Росгострах ул рус сүзе. Ләкин рның, оның, сының, мәсәлән, аның бит гарәп телендә шулай ук билгеләре бар. Монысы менә сияние кристаллы. Бу инде Сваровский кристаллары белән шимайлар эшли торган оешма миңа заказ биргән иде. Монысы менә зәркәнчелек, бөркет. Алар үзләре шулай теләделәр инде, зәркәнчелек белән шөгыльләнә торган оешма, шулай бөркет рәвешендә булсын дип. Моны инде заказчиклар үзе ничек күрә, алар менә шулай эшлибез. Ondan soң минем тагын бер соравым калган иде. Менә һәр оста бит инде туграны үзенчә күрә. Ничектер әйтик, мәсәлән, бер останың туграсы икенче останың туграсы белән аерыла бит, әйме? Чөнки ул барбыр аның стильләре дә бар. Туграның классик үзенчәлеге бар. Монда минем классик стиль ул шулай түгәрәкләнеп бара авал белән. Нәҗип абый эшләрендә ул менә аның тугралары гадәттә классик стильдә багышланган. Ул чыннан да инде мондай классик стиль 13-нче гасырдан ук килә. Госманлы
патшаларында ук шундай ясый торган булганнар. Хәзерге көндә инде менә әйткәнемчә кеше нәрсә белән шөгыльләнә, шуңа туры китеребрәк ясасаң, кешеләргә кызыграк та була инде һәм менә чыннан да минем асылымны чагылдыра бу дип кеше сөенеп ала. Гадәттә ул мәсәлән менә безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәймиевның ат рәвешендә ясалган туграсы бар. Шуңа күрә монда инде кем ничек тели. Бу берникадәр заказчиктан да тора, һәм әлбәттә инде рәссамның үзеннән дә тора. Әлбәттә бер кешегә ничә рәссам бар, шул хәтле тугра ясап, һәм бер-берсенә кабатламый торган, бер-берсенә ошамаган тугралар ясарга мөмкин. Әлфия ханым, менә шуның белән инде безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килә. Безнең төгәл 1 минутыбыз кала. Тапшыруыбыз ахырында шулай да бер сорау бирмичә кала алмыйм. Менә бүгенге көндә Татарстаныбызда әлеге сәнгать төре үсеш ала дип әйтеп буламы? Әйе, үсеш ала һәм моның заманча ниндидер юнәлешләре күбрәк. Узган елны безнең белгәнебезчә инде Татарстанда ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулды. Шушы бәйрәмгә багышлап, шушы олы датага багышлап, шулай бөтен Рәсәй мөселман сәнгатенең күргәзмәсе булды. Бу күргәзмә фестиваль булды. Һәм анда Рәсәйдән, Мәскәүдән, Петербургтан, Рәсәй шәһәрләренең башка шәһәрләреннән 40 рәссам катнашты һәм алар төрле юнәлештә, киндердә, пыялада, хәтта глинадан, күлмәктә, тукымаларда, ниндидер киемнәрдә ясалган гарәп язулары төрле юнәлештә һәм бу әлбәттә бик сөендерә, чөнки гарәп язуы ул һәр хәлдә кешене яхшылыкка илтә, дингә инди, нинди диндә булуга карамастан ул барбер дәгъват булып бара, гарәп хәрефләре белән танышу. Димәк, киләчәгебез өметле һәм бу бик сөенечле. Шулай бит, Әлфия ханым. Инде шуның белән тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Без сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар телибез. Шулай эшегездән тәм табып, илһамланып, киләчәктә дә матур шушындый әсәрләр тудырга насыйп булсын сезгә. Киләчәктә дә тапшыруыбызда көтеп калабыз. Рәхмәт. Сау булышабыз. Исән сау булыгыз, сезгә дә уңышлар телим. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе атнада очрашырбыз.